Иманга келүү юлдар төрлөсө, кимдирдир тормуштан ваз кесип деген хымак аптырган көндөн келе бетинде бүтөн немеге көңүлү кайтып, кимдирдир ысматта өзүнүң искеликтен, тамакачлыктан йонсуп йөрүп төрлө ысулдар кулланып карап, ысматта ярдәм итмәһә, ахыр сикте бәлки дин ярдәм итеп дигән. Бул Аллаһтан хикмәте, ул һәр кем төрлөсө үз юлыннан килә, ул бөтенләй шуның өчен дингә килә дип әйтеп булмый әлбәттә. Кимдирдир ысматта эзләнеп килә, хакыйкатьтә эзләп килә, хаклык кайда икән дип эзләп килә, дөреслекте эзләп килә. Ул хәтта үзенең эскелеге менән көрәшмәгән хәлдә лә икенче берәйне мәдләп дингә килеп, эскелегендә ташлай инде. Мәсәлән, шундай да булырга мөмкин. Әмма шул авылларда күп сакта нисектә була эскелектән котылу юлы дин дип та дингә керәләр инде. Алла Тәгалә үзе белә кемне кайдан алып килергә. Бүгенге көндә мусламаннар арасында бар икән. Әүдем эшләп йөргән кешеләр иҗади аң фигыль менән булып тапты исламды тарату менән әүдем шөгыльләнгән кешеләр нимәһен аерылып бүтән мусламаннардан бетә инде. Исламда ни бар инде? Бер хадис бар. Кемдер исламга тиклем нинди холыклы булган, исламга килгәч шундай холыклы булып калдылар. Мәсәлән, шуның күп монда ла күбе насар холыктан котылыр өчен түгел, хакыйкать эзләп килгән кешеләр. Моны хаклыкты эзләп исламга килгәч, улар исламда әүдем тарата башлый инде теге. Бөтенләй катнаша, матди яктан уйламай, күбрәк шул дин таратырга, нәтиргә дип йөргән кешеләр инде. Шундай максат менән дингә килгән кешеләр бүгенге көндә әүдемне күрәтә инде. Кемдердер күбрәк калала булһын, авылда булһынмы, насар гадәтеннән котылу өчен генә килһәләр, насар гадәтеннән котылалар да, уларның исламны тәрәнгә китмәскә мөмкин кайберләрдән. Әгәр ул йөрәгенә уйлана белмәһә, аңы менән уйлана белмәһә, мине ислам эскелектән генә тотып тора дип, шуның өчен генә йөрәһә, ул иманын ныгытмаһа, ул касан да булса, ул ягына ыскынып китәргә мөмкин. Ул чөнки ул нык дөрес алым түгел инде, ул дөрес максат түгел. Исламга нимә өчен килергә кирәк? Ул бу дөньяда яшәүнең нимә икәнен аңлар өчен килергә кирәк. Ул тормышның мәгънәсен аңлар өчен, нимә өчен яшәгәнеңне аңлар өчен, хорозларыңа яуап табыр өчен һәм киләһе дөньяга әзерләнер өчен, бит ахиратка әзерләнер өчен килергә исламга. Теге бу дөнья өчен эскелегеннән котылган булды, тәмәкесеннән котылган булды дип килү, ул бик дөрес максат түгел, әмма кеше килә икән, ул килсен әлбәттә, ул шундай юл менән булса килеп, һуңыннан йөрәге асылып китеп, күзләре асылып китеп, исламды исламда дөрес аңламны аңлый башлар инде. Пәйгамбер тормышынан беләбез, ислам дин тарата башлаганда максат дип куймаган, эскелектән котылды. Мәсәлән, әйтәйек, ул вакытта гарәптәр шундай бозык ямгыять булган, җинаят ягыннан булһынмы, фахишалык ягыннан, адгынлык ягыннан булһынмы, эскелек ягыннан булһынмы, бүтән яктан алып кына булган ямгыять, шундай артта калган халык булган. Һәм Мөхәммәд пәйгамбер алейһиссалам исламда тарата башлаганда, ул уларга әйтмәгән, эскелектән котылайык дип, халык әйдәгез адгынлыктан котылайык дип әйтмәгән. Ул иң тәүдә әйткән, моны тормыш нимә, ул монда без ни өчен яшәргә тиешбез һәм ни өчен ислам динен кабул итәргә тиешбез һәм ахиратта безне нимә көтә, Алла Тәгалә бездән нимә һорый, Алла Тәгалә безне нимә өчен яраткан, шул сорауларга иң тәүдә җавап биргән халык. Хәтта анда булган итеп кенә намаз укып йөргән сактары булган. Тәйюдар ялап килгән. Ул 20 ел буена ул миссияны үтәгән бит, пәйгамбәрлек миссиян һәм мәсәлән тәүге 10 елда уларга шунда әйтелмәгән, исмәгә. Тәүдә улар ислам динен аңлагандар, шуның уларга килгән исмәгә әйтелгәч, улар шунда вәҗиб ташлагандар, адгынлык ярамый дип сорап адгынлык ташлагандар. Бүгенге көндә лә бит эскелек менән көрәшәбез икән, безнең төп максат булырга тиеш түгел. Эскелектән котылсак булды, без җиңдек дигән нәмә түгел. Без иң тәүдә эскелектән дә бигрәк ислам дине дигән нәмәне аларга күрергә тиешбез һәм уга әйреп, әлбәттә, эскелектән дә котылсак дигән нәмә булырга тиеш. Без халыкты иманга китерһәк, ул эскелек проблема булһынмы, суицид проблема булһынмы, адгынлык проблема булһынмы, яшьләр арасындагы бәйһеллек, бүтән проблемалар, улар иман килү менән үзләренә япрак куелып төшәчәкләр. Ул хакыйкатен ул тарихта булган хәл, ул Алла Тәгалә үзе әйткән Коръән Кәримдә иманга килгән халыктарда мин үдем турайга сыгам дигән һәм безнең шу максаттарны дөрес куеп, бүгенге проблема әйтеп китте, безнең халыктан эскелек икән, әлбәттә, мәгълүмати яктан да эскелекне күрсәтергә тиеш бер. Әле бүгенге көндә менә шөгыльләнәләр икән, кичәләр үткәреп, эскелектән халыкка зыяны турында, сәламәтлек ягына, медицина ягына дәлилләр китереп, халыкка аңлатылар икән. Был да бик һәйбәт, был шулай дәвам итәргә тиеш артабанда. Төп максат бар иман булырга тиеш.